Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Газон машина кую урынына әйләнгән 32-нче комплекста яшәүчеләр, машина йөртүчеләр һәм бирдә яшәүчеләр белән яны территориясын бүлешә. Хыяллар чынга ашырга тиеш, Чаллыда игелек кыл дигән хәйрия марафоны узды. Яңа ел счеты юл транспорт һәлакәтләре күп була торган урынга әверелде. Моның сәбәпләре нидә? Татарстанда яшәүче тагын 92 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 10 декабрьгә Татарстан буенча барлыгы 11229 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 9824 терелгән, 87се узган тәүлектә. Яңа юл счеты юл транспорт һәлакәтләре күп була торган урынга әйләнде. Берничә көн эчендә Марат Йосупов һәм Раскольников урамнары киселешендә 10ннан артык авария булган. Чаллылар фикеренчә, барысына да куелган, әмма ләкин эшләмәүче светофор гаепле. Юлның әлеге участогы өчен кем җавап бирә һәм светофорлар кайчан эшли башлаячак? Тулырак алдагы материалда. Марат Йосупов һәм Раскольников урамнары киселешендәге яңа счетны халык инде куркыныч дип атаган, чөнки бирдә көн саен диярлек юл һәлакәтләре килеп чыга. Но опасная ситуация возникает, люди еще не привыкли к тому, что сейчас дорогу открыли, и частенько бывает авария. Поэтому мы ждем, когда откроют светофор. Ну, конечно, неудобно. А в чем неудобность данного участка? Ну как, аварийная ситуация, значит. Я думаю, что должны сделать. Когда светофор что-то не работает, нужно исправить. Я думаю, так. Әлеге яңа участок җәяүлеләргә дә уңайсызлыклар тудыра. Янәшәдә күп катлы йортлар төзелә, азык-төлек кибете һәм заправка эшли. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, монда юл аша чыгу куркыныч. Машина йөртүчеләр һәр вакытта да автомобильне вакытында туктата алмый. Бу юл аша чыгучы җәяүлеләргә куркыныч тудыра. Обязательно нужен светофор. Ну, обязательно нужен. Ну, через дорогу-то вот старикам-то вот видишь, и с той стороны, и с этой стороны машины ездят. Ага, нужен. Мне кажется, опасно, если светофоров нет. Здесь этот оживленный участок, тем более, когда вот эти дома сдадутся, тут будет еще больше людей, больше детей. Поэтому нужно, чтобы светофоры работали обязательно. Раскольников урамындагы төзелеш эшләре куркынычсызлык һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында башкарылды. Барлык эшләрне дә Камдорстрой предприятиесе башкарды. Оешма җитәкчесе урынбасары Фәрит Якупов телефон аша безгә ремонт эшләренең тамамлануын әйтте. 20 декабрьгә кадәр бу урында яктырту урнаштырылачак һәм светофорны эшләтеп җибәрәчәкләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Газонны машина кую урынына әйләндерделәр. Ярдәм итегез. Ярдәм сорабызның кайнар элемтәгә 32-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Балалар майданчыгы, йорт яны территориясы барысы да парковка урынына әйләнде. Машина йөртүчеләр кар катламының ныклы булуына, газонга зыян килмәвенә сылтама ясый. Җәяү йөрүчеләр тыгыз куелган машиналар арасыннан йөрергә теләми. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Һәр кыш 32-нче комплекста шул ук проблемалар барлыкка килә. Җәяүлеләр халык контролена газондагы парковкалардан зарлана. Машина йөртүчеләр штрафларны түлиләр һәм сабыр гына ишек алларын киңәйтүләрен көтәләр. Зимой уже как-то принято, что у нас не зеленая зона. Это сейчас уже замерзшая земля. Поэтому все люди паркуются. Я не правый, и мы правы. Нам тоже надо куда-то ставить машину. Нет, гаража нет. Ну, в общем, куда? Компромисс. Да, нужен компромисс. Җәяүлеләрнең дә әлеге хәлгә фикерләре төрле. Берәүләр ишек алдының күп санлы машиналарга исәпләмәвен һәм автомобильне куярга урыны юклыгын таный. Башкалар биргә машина куюга кадыгый каршы. Ну, сейчас не газон, а куда будут они ставить? В летнее время здесь они не ставят. Нет, конечно. Разве можно на траву ставить? В зимнее время тоже считается? Тоже нельзя. А почему? Ну, потому что придавливается трава. Халык безнең ишек алды программасын тормышка ашыру кысаларында әлеге мәсьәлә хәл ителер дип капиталь төзекләндерү барышында юлны киңәйтеп, парковка урыннары оештырылар дип өметләнә. Кайсы елда 32-нче комплекста үзгәрешләр көтелүен бары тик декабрь ахырында гына белеп булачак дип хәбәр иттеләр безгә башкарма комитетында. Әлеге шәһәрдәшләргә законсыз парковка оештырылу факты буенча участок полициясенә хәбәр итәргә яки халык инспекторы кушымтасы аша фотосурәтле хәбәр җибәргә тәкъдим итәләр. Газонга машина куйган өчен чаллыларга 3500 сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Игілік қылды бесімленген хайрия марафоны 1 декабрда старт olды. Шора инвалидлар декадысына бағышланған. Бейтараф болмаған кішілер ердемінде 3000-нен артық өзіншеліклі кішінің қиялы тұрмышқа ашты. Тоқай районында мөмкинлекләре шекле 170 бала яши. Һәркемнең бүген тормышка ашкан кечкенә генә хыялы бар. Лейсан Шамилов өчен бассейнга сертификат әзерләгәннәр, Арина Шарифуллинга күптән көтелгән тиз йөрешле велосипед тапшырганнар. Һәр үзенчәлекле бала өчен 212 мең сумлык бүләк әзерләнгән иде. Декада – это напоминание всем о необходимости оказания внимания, милосердия, заботы и помощи инвалидам. На территории района функционирует 26 первичных организаций инвалидов. В сельских поселениях проживает 3019 инвалидов. Тоқай районы структуралары һәм битараф булмаган кешеләрдән барлыгы 2 миллион 600 мең сумнан артык акча җыелган. Бу узган ел белән чагыштырганда миллион сумга диярлек күбрәк. Эти средства, согласно решению комиссии, в течение года выделяются для проведения каких-либо операций, для покупки необходимых вещей для инвалидов. Это противопролежные могут быть матрасы, специальные кровати, коляски, компьютеры. Помогаем создавать рабочие места, а также ремонтируем жилища. Чакырылган кунаклар өчен концерт номерлары әзерләнгән иде. Чара ахырында шәһәрнең бер кибетләре шелтәре җитәкчелеге үзенчәлекле кешеләргә бәхәсез ярдәм күрсәткән өчен алтын йөрәк формасындагы бүләк алды. Лилия Гатина, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласул и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспокама. С 3 по 15 декабря. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда – 1000 рублей. Кадровый центр «Работа России» в рамках решения бизнес-ситуации предоставляет комплекс услуг организациям, реализующим инвестиционный проект. Содействие в подборе необходимых работников, ярмарка вакансий, опережающее профессиональное обучение, консультация по правовым вопросам, проведение собеседований, проведение обучающих конференций, мероприятий, участие в решении проблем кадрового обеспечения инвестпроектов,